өйләнәм икән? Әнә тегесе. Әнә тагын. Әллә барып йөрим икән? Мөгаен шулайдыр. Рамазан. Әү. Ә син нишләп һаман өйләнмәгән? Мин ике тапкыр өйләнеп аерылган кеше инде. Беренчесен күрше авылдан чанага салып урлап алып кайттым. Чанага салып урлау дигән ни? Чынында кыз үзе риза иде. Тик әти-әниләр генә каршы килде. Имеш, законны бозасың, халык алдында мине хурлыкка калдырасың дип, власть башыма ашады. Кире кайтарып куярга куштылар. Икенчесен каладан алып кайттым. Ансы да авыл кызы иде үзе. Ансын да әти ошатмады. Синнән шактый зур, шактый таушалган дип, башыма ашады. Аның белән дә тормыш барып чыкмады. Инде менә өченчесендә барып чыкмаса, белмим нишләргә. Я кач моннан, я үз-үзеңә кул сал. Җүләр, тәүбә диген. Тфу, тәүбә. Ну, җүләр мин Гөлсирин, әйме? Рамазан. Мин куркам, Рамазан. Курыкма. Анда кемдер бар? Әһә. Кара шәүлә. Кем? Ул тагын монда. Нишлисең син? Кем бар анда? Ул ми бу күл буенда мин аны еш күрәм. Ул мине күзәтә. Ул минем үлемемне тели. Ләкин без бергә булганда ул безгә якын килә алмас. Әнә. Әнә, күрдеңме? Ул инде югалды. Җиңелде әлегә. Шуңа да мин куркам, Рамазан. Курыкма, янында мин бар ич.